الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Ошо көндәрдә республикабыз изге байрамдарның береһе Корбан гаетен билдәләй. Бул шатлыклы көндә барлык мусулмандар мәсҗидләргә йыела, бөтә диндәр өчен уртак кыйммәттәр, тормышка һөйү, бер-береңә шәфкатьлелек төшенчәләре тирәһендә берләшү безнең рухыбызны ныгыта, әхлаки яктан тазаланырга форсат бирә. Йөҙәр йылдар дәвамында төрле милләт һәм дин вәкилләре тату яшәгән Башкортстанда Корбан байрамы айрыуса зур хөрмәт менән билдәләнә. Изгелекте һәм юмартлыкты, гаделлекте һәм миһербанлыкты хәстәрләгән бу байрам Сибай калаһы мәсҗидләрендә лә киң билдәләнде. Иртә менән Тәкъва мәсҗиденә агылган олпатлы улулардан алып, кеселекле яшь буынга тиклем зур байрамның мөһимлеген аңлавын, ихтирамын күрһәтә ине. Корбан байрамы Зөлхиза айының 10-нчы көненә туры килә. Ул Урада байрамынан һуң 70 көн үткәс билдәләнә һәм 3 көн дәвам итә. Бу көндә ислам динен тотучылар, уны хөрмәт итүчеләр төркем йыелып мәсҗидкә юнәлде. Тәкъва мәсҗиденең имам-хатибы Әгъләметдин хәзрәт Газизов, Сибай кала хакимияте башлыгы Хәмзә Хәлит улы Сөләйманов халыкты байрам менән котлап, барыһына ла изге теләкләрен җиткерде. Унан бергәләп 2 рәкъәгать гаит намазы башкарылды. Корбан байрамы исламдың күп буатлык мәдәниятендәге юлаларны, мусулмандың иң яхшы сифаттарын, миһербанлыкты, шәфкатьлелек һәм рәхмәтле булуды, рухи сафлыкка һәм камиллыкка ынтылышты сагылдыра. Ислам динен тотучылар өчен бу байрам көндәре рухи камиллык һәм мохтаҗлык кисерүчеләргә айрыуса игътибар юнәлтү мәле. Аллаһы Тәгаләнең ярлыкка урау, уны данлап күпләп тәкъбир әйтү мәле. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, ла илаһа илляллаһу, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар ва лиллаһил хамд, Аллаһу акбар, Аллаһ. Ислам динендә 13 байрам телгә алына һәм үткәрелеп килә. Иң олулары Урада гаете һәм Корбан гаете. Улар Мөхәммәд пәйгамбәр вакытыннан ук байрам ителә. Корбан гаете бөтә мусулман дөньяһы өчен зур байрам. Корбан һүзе якынаю мәгънәһендә Аллаһы Тәгаләгә изге гамәлдәр менән якынаюды аңлата. Корбан салып, без Раббыбызга якынлыгыбызны тагы бер тапкыр исбатлайбыз. Мусулмандар бу көндәрдә эшләрен тик яхшылыкка борып, насарлыктан тыелып, бар күңелдәрен Аллаһыга юнәлтергә тиештәр. Корбан байрам бик зур байрам. Менә мәсҗид эргәһендә шул хәтлем күп кеше йыелган, бөтәһе хәер халып, бөтәһе рухларына багышлап, намазлар, әниләр аятлар укытып кайтып торалар. Бик зур байрам, бик шатлык безгә. Бөтәбез дә Аллаһка ышанып, Аллаһга багынып яшәргә насип итһен. Бөтәгә кала халкын, мусулмандарды, мөслимәләрне ошо улы байрамына, Корбан байрамынан уларга иминлек, хаулык, тәвфик, иман, тәвфик, балаларны балага итектәкләрен görүп куанып шатланып яшәгән насип булган. Килә елда ошо корбаннарны каршы алуга насип булган бөтәбезгә иминлек тәхликта яшәгән насип булды. Корбан гаете фәһемле, мәгънәле булуы менән бөтен мусулмандар өчен дә кадерле. Коръәндә үзегезне барлыкка килтерүче өчен дуга кылыгыз һәм корбан салыгыз. Ул һездән канәгать булһын дип әйтелгән. Имам Газали изге вакытты үткәреп ебәргән кеше вакытында базарда сыкмаган хатысы кебек үк теләгәнен ала алмас, файда күрмәс дип язып калдырган. Бында корбанды вакытында салырга кирәклеге турында һүз бара. Бұл гамәлде байрам намазынан һуң башлап 12-нче Зөлхизәнең ахшам вакытына кадәр, ягъни 3 көн дәвамында башкарырга була. Корбанды фақат Аллаһ хакы өчен генә салалар һәм хайланган мал һау-сәламәт булырга тиеш. Тәкъва мәсҗидендә бұл көндә корбан итенән зур табын әзерләнде. Теләктәре булгандар тәмле ризыктан авыз итте,
килә алмагандар өчен өлеш алып кайтырга тырышты. Ассаламу алейкум. Ошо Сибайды сәламлейм. Һәм һаулык, сәламәтлек, бәхетләр, уңышлар. Ошо айтып, куанып, каршылап Корбан байрамын үткәрһендәр, күп саваптарын насип итһен. Гаиләләргә бәхеттәр. Айтып, яхшылап, хөрмәтләп Корбан байрамын, гаетләрен үткәрһендәр. Байрам бик изге, һәйбәт безнең байрам инде. Бүтәбез шунда киләбез, намаз укып, хәзер менә Корбан салабыз, Алла бирһә. Бүтәбез Алла бирһә, ел һәйбәт булһын, бүтәбезгә дә уңышлы булһын. Һаулык бирһен Алла Тәгалә. Бүтәбезгә дә булган изге нияттербез, изге эшләребезне кабул итсен Алла Тәгалә. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Ey Allah'ım, o günlerde kilehe uradalarda kirehe Kurban ayetlerin kurup oturan nasip buhun indi Rabbim Allah'ım. Yurt illerge tanıslıklar birhin Allah birha, kovanlı şatlıklar. Yeşter hav buhun. Bedinde partağın bakhadır Allah'a şükür. Yurt ilge tanıslık birhin Allah'ım. Gayle tanıslıklar birhin Allah'ım Rabbim Allah'ım. Oşu Müslüman dinine kuvsen balasagalar yeşter Allah birha. Kovanıp şatlanıp yürühinler mına şu bedehmak yiken derdi yitip utip gittinler Allah birha. Amin, şulay bulhan, amin. Eye. Зөлхиза айының беренче 10 көнендә эшләнгән изгелекләрдән дә Аллаһыга хөкемлерәк эш юк ди Пәйгамбәребез Мөхәммәд. Бу байрам һәр гаиләгә изгелек, татулык, тынычлык һәм бәрәкәт алып килһен.